Maceralarni yaratам men. Ey do'stim, birga kulik. Konsoni, konsoni. Ekranga tikilib qarang. Shular bek tezdan bilirlar konsoni. Konsoni, konsoni. Kim ekan ol konsoni? Konsuni ham uning do'stlari. Alдағы seriyada. Siz hazırmı? Mana tut. Dostlar, haydagiz birgalab shigish yasaymiz. Sen yaxshi do'st Jina. Yo'g'algan semozavr. Qaysig'iz bile bizning qarshimizda neydi dinozavr? Bu dinozavr tug'il, aning siltari. Men bilem. Bek yaxshisim, aytasizmi bizga? Albatta. Bu brachiozavr. Uzun mo'ynli ulan oshuvchi dinozavr. Ol buyuk og'achdagi yaproqlarni oshayala. Mana sen amma, sen dinozavrlar bilgishi oxiri. Ayye, men bilgish. Bu haq. Ol borisin bile. Şolay bet. Ol buyuk aqlli deb o'ylayman. Balalar, ig'tibor. Munisi nishig otala? Kim ayta? Men aytam. Menda. Menim Shirot. Aydagiz Konsuni aytib qarasin. Ismin bilasizmi? Oңышылар. Ул миңа кирәк түгел. Бу динозавр Мин оныттым да инде. Бу трицератопс. Мин беләм, чөнки аның башында 3 мөгезе бар. Мин дә шулай дип әйтмәкче идем. Бик яхшы. Аларның исемнәре бик катлаулы. Хәзер алга таба дәвам итик. Нишләп оныттым мин аны? Менә бу тиранозавр, монысы трицератопс. Монысы... Бик ансат, пахицефалозавр. Кем? Бик катлаулы. Исеме ничектер әйт алмыйм, истә калдыруы бик авыр аларны. Яхшы белем мин динозаврларны. Тиранозавр гаять зур авызлы, очлы тешләре өчен патша бит ул. Динозаврлар арасында иң шәбаучы. Исеме ничектер әйт алмыйм, истә калдыруы бик авыр аларны. Алар турында күп укыдым. Пахицефалозавр зур таш башы белән теләсән инде агачны аудара. Татлы җиләк җимешләрне сыпырдагына. Исеме ничектер әйт алмыйм, истә калдыруы бик авыр аларны. Кайлардан беләсез боларны? Трицератопс зур да көчле дә. 1, 2, 3 санап чык мөгезләрен. Үсемлекләр ярата ул ям-яшелләрен. Ой-һой, күрегез, бу тиранозавр. Сәлам, мин семозавр. Ул сине аңламый дип уйлыйм. Эй, Сэм, синең яраткан динозаврың тиранозавр шулаймы? Тагын кайсысы ошый? Анкилозавр. Ул минем исемлектә икенче булып бара. Аның койрык очында күсәге бар. Нәрсәгә ул аңа? Әйберләрне ватар өчен. Бу көн кебек ачык бит. Нәкъ шулай. Кайда инде ул? Мин белмим шул. Яхшы сорау. Монысын уйлап чыгардың ахыры. Уйлап чыгармадым. Юкка чыктымы? Әллә ул күренми торган динозаврмы? Юк, әлбәттә юк. Ул кайдадыр монда. Белеп әйтәсеңме? Ярый, монда көтегез. Бер нигә дә карамастан мин аны табам. Аңладыгызмы?
Консуни, ул аны табар дип уйлыйсыңмы? Әйе, динозаврлар белгече бит ул. Яхшы балалар, төшке аш вакыты җитте. Киттек ашарга. Киттек. Әйдәгез бер рәткә тезелеп басабыз. Сен монда юк. Һаман эзләп йөрим әллә? Ай-һай. Тукта, адашмаган микән? Юктыр дип ышанам. Нәрсә ул анда? Ашыктыгызмы? Туктап тор. Беләсеңме, кемдер үрмәләгән кебек тоелды. Нәрсә? Анкилозавр. Ул минем исемлектә икенче булып бара. Аның койрык очында күсәге бар. Ярый, монда көтегез. Бер нигә дә карамастан мин аны табам. Аңладыгызмы? Әйе, Сэм аны эзләп йөри ахры. Ул тегендә китте дип уйлыйм. Ник алай дип уйлыйсың? Хәзер күрсәтәм. Киләсе сериядә. Сэм! Кире кайт! Тегендә кирип киткән ахры. Киттек! Кара! Күрәсеңме? Анда шарлавык! Бу музей шундый зурмыни? Без шын динозаврлар чорына лектек ахры. Мультипликацион фильм «Халкыбыз мирасы» студиясында тәрҗемә ителде.